Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахматы ва мәрхәмәте безләргә шиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының дини, иҗтимагый, милли мәдәни программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Исәнмесез, азиз милләт. Хәбәрегез булсын, бу көннәрдә татар, башкорт профессиональ сәхнәсенең җәүһәре, халкыбызның йөрәкләрендә бер нур булган җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева җан тәслим итте. Olsaydı soңғы ялгышым
җәһәттән бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге Казан мәркәзебезгә матәм көненә юнәлде. Сәйдгали кызы Хәмдүнә Тимергалиева белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының бинасында хушлашу булды. Данлыклы ва шөһрәтле җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева белән хушлашырга Казан халкы иңне иңгә куеп, көчле дулкын булып филармония бинасына җыелдылар. Хәмдүнәне халкы тыңлады, халкы тыңлайчак. Рәхмәт аңа, урны җәннәттә. Хәмдүнәнең иҗатларын, җырларын бик яратам. Ул безнең күңелебездә мәңге сакланачак. Китмәгез, мине кайталмам, кайтмаска дип киттем. Атлар хәбәрләр язмабыз, дуалар өмет итәм. Мәңге җумаклы бул, Хәмдүнә апа, безнең йөрәкләрдә мәңге сакланырсың. Хәзер сезнең игътибарыгызга Хәмдүнә Тимергалиева башкаруында фикер кадәр гүзәл, җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәт биргән җырын тәкъдим итәбез. Ник соңладың, ник соңладың, ник соңладың, дейсің бүген миңа. Син бит миннән бик ерак идең, күрешсәк тә күрми үтәр идең. Син башканың сөйгәне идең. Ник соңладың, ник соңладың, диеп әйтмә бүтән. Утлы күмер җанны кидерә. Мәхәббәт ул гомер сүнмәс, сүнмәс учак. Шын ярату белән син сөйгәнә. Язмышларда язылып куелсаган кушылу сәгатьләре тумаган. Юллар безнең кисешсә дә, очрашулар насип булмаган. Ник соңладың, ник соңладың, диеп әйтмә бүтән. Утлы күмер җанны кидерә. Мәхәббәт ул гомер сүнмәс, сүнмәс учак. Шын ярату белән син сөйгәнә. Соң булса да эзләп таптым синен. Аерылышу мөмкин түгелдер. Тәүге сөю тоташ ялкын булса, соңгы сөю утлы күмердер. Ник соңладың, ник соңладың, диеп әйтмә бүтән. Утлы күмер җанны кидерә.
жыр алиябыз Хәмдүнә Тимергалиева легендар башкарушы. Язмышларны күрме юк шара дип иҗат итте. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач телек кирәк. Сандугач телек кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач телек кирәк. Безнең юллар куе үлән карап үтәргә кирәк. Безнең юллар куе үлән карап үтәргә кирәк. Карап үтәргә кирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең Уфада сирәк. Безнең Уфада сирәк. Уфа Казан юлларының баганалары җырчы. Уфа Казан юлларының баганалары җырчы. Баганалары җырчы. Башларыңа моңлар төстә, сездә булырсыз җырчы. Сездә булырсыз җырчы. Ay mayuta, mayuta, mayuta da jayjita. Ay mayuta, mayuta, mayuta da jayjita. Mayuta da jayjita. Mayutganga qaygırmağız, bizni yaşığı merüta. Bizni yaşığı merüta. Mayutganga qaygırmağız, bizni yaşığı merüta. Ne kadar fahim, ne kadar sanat dersleri biz aldık Хәмдүнә Тимергaliyevadan. Ул үзенең җырлаган җырларында җырның гәүдәсе аның көе, аның моңы дияр иде. Аның җаны, аның сүзләре дияр иде. Yarım güzel bir gün, bir de vakit diyen düğümlerde.
Хөрмәтле тамашачылар, шунысы да сезгә мәгълүм булсын. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының җырчысы, Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Тимергалиевага бу көндә, матәм көнендә, Башкортстанның халык артисткасы исеме таныклыгы бирелде. Әлбәттә, бу шатлык, бу куанычны ул күзләре белән күрмәде, кулаклары белән ишетә алмады. Ни үкенеч! Бу хушлашу сәгатьләрендә Хәмдүнә Тимергалиеваның туган ягыннан якташлары да килделәр. Һәм алар Брай районының үзәгендә Хәмдүнә Тимергалиеваның исемен йөрткән урам булачагы хакында вәгъдә иттеләр. Инде Казан зыяллылары, галимнәре, сәнгать сөючеләр бу көннәрдә Хәмдүнә Тимергалиеваның гомеренә, язмышына һәм иҗадына багышланган китап дөнья күрәчәген бәян иттеләр. Газиз милләт, сезнең хәтер тартмагызга шуларны да бәян итик. Үлем белән очрашу, ул бөек очрашу дип атала. Ләкин аны һичкем һичбер заман белмәс. Бөек ислам галимнәребездән булган Җәләлдин Руми булай яза. Белсәм, бөек очрашу кашан, ничә сәгатьтә. Белсәм, табутымның тактасы кайсы агачта. Әһле ислам галимнәребез бәян иткәнчә, үлем яхшы нәрсә булыр. Аллаһдан бу хәбәр. Үлем һич яхшы булмаса, үлерме иде пайгамбар. Без Хәмдүнә Тимергалиевага нур ишендә булсын дип дугалар кылмактабыз. Яткан җирләре кызыл балчык, юрганнары кара туфрак булса да, аңа сөекле пайгамбарыбызның шафагатын һәм пайгамбарыбыз белән тарафдар булсын дип дугалар кылмактабыз. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗигун. Без барыбыз да Аллаһдан һәм аның хузурына барачакбыз. Кала Аллаһу Тәгалә, яки Аллаһ боерды ки, куллу нафсин зайкату маут. Бу дөньяда һәр җан иясе үлем ачысын татыячактыр. Бөтен әһле ислам җәмәгатебез исеменнән мәрхүмә Хәмдүнә Сәйдгали кызының рухына Әл-Фатиха дип дугалар кылмактабыз. Хөрмәтле тамашачылар, легендар җырчыбыз, якташыбыз Хәмдүнә Тимергалиеваның җыры сезләрнең йөрәкләрегездән йөрәкләрегезгә капка ачсын дип дугалар кылмактабыз.